Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләребез. Төрле җирләрдә сибелеп яшәүче халкыбыз, ана телен, гореф-гадәтләребезне, татар йөзен саклап калу өчен бик күп эшләр башкара. Бу эш гамәлләрне безнең тапшыру да яктырды. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бүгенге программада. Шәхесләр сәхифәсендә танылган фоторәссам Рамил Гали. 30 ел мин тирәм Казанны. Мына уже ул Казан юк инде. Ул Казан әллә кайларга киткән. А минем карчыкларда ул аурамнар да калды, ул җыртлар да калды. Астарханда татар тарихы. Астарханның бит исеме дә Астархан, Хаджи Тархан. Ул сүз ичендә дә бит инде уйлап карагыз, түрк халыкның сүзләре. Кастрамада милләттәшләребез тел, гореф-гадәтләребезне саклауда зур эш башкара. 40 ел эшләдем торговляда замдиректорым. Мин качан да үземне скрывать итмәдем, мин үз телем белән сөйләдем. Ылым да хәзер, ылым да Кастрамага бара, ул тоже шундый ни, исәре китә. Югары Пышма татар милли мәдәни мөхтәрияте шигүле сөлгеләр күргәзмәсе уздырды. Казанда узучы бер генә мәдәни вакыйга да аннан башка үтми сыман. Көненә дистәләгән чараны фотога төшереп, тарихка кертеп калдыручы ул. Россиянең фоторәссамнар һәм журналистлар берлеге әгъзасы. Халыкара һәм Россия конкурслары лауреаты. Күп еллар Татарстан яшьләре һәм башка газета журналлар редакцияларында хезмәт иткән. Татарстан Республикасы гына түгел, Россия киңлекләрендә дә иң танылган һәм абруйлы фоторәссамнарның берсе. Сүзебез танылган фоторәссам Рамил Гали турында. Бүген шәхесләр сәхифәсе аңа багышлана. Нәсіліне әзірек көтере тұрған бала туса әбет болыр еді. Әні шылайла талыдан сұраған енді. И аннар мен туғаш, анда бір-екі атна ұзғаш, менім әті барып фотоаппарат сатып ала. Мені түшіре башлы, мұна бір айдан енді әзірек үйреніп. Рамил Гали 1958 елының 11 мартында Шиләбе шәһәрендә туған. Бала шағында бір неше ел әби білен бабасы янында ауылда яшауы, тұрмышында хәл еткіш роліні ойнады деп еске ала. Татарстанның тамырларына кіріп, әлі нелер ішітті, шул менімше кіші ауылда яшамаған болса, ол нешіктір тамырларын кесілген шекілі менімше. Шуға мен бекшат 2 ел мен ауылда яшадым, әби біле, бабай біле, кәжәсітлерін ішіп енді шында... Шана біле шу бек ең күзіқ бақытны деп ойлым. Таттарының көрінмей тұрған әлін нешік кіне кіре тұрған кішіге көңіліне кіре тұрған әбірлеріні алдым мен ұл бақытта. Шуны шул бір базы болды енді ол біздің таттарының философия базасы менімше. Рәсімні түшірген вақытта, әлін елеріне ойлаған вақытта бар бір ұйқы шекілі, ұйқы татар шекілі, қайтамас шекілі кіріп кете ол картышқыға. Өзін білгеннен берлі дире яқына кішілеріне фотоға түшіре ол. 5-ші класта мені бірінші фотокор деген фотоаппарат туған күнге тапшырдылар. Ул фотоаппарат пластинкалы, гармушкалы. И аннары жарты елдан енді азапланып жермесінде настоящий профессиональный зоркий ес деген фотоаппарат тәкдім еттілер. Рамил әфенді, әміне фотоларының оқыл қоралы шоғын, оларыны кептірген вақытларыны, міне бүгін соғынып ескаласыз ма? Мен шундай бірінгі фотограф кім, не... Ағаш фотоаппарат біле дәшіләген кіші. Ол бетті алтын вақытлар енді. Ол вақытта фотограф зұр кіші. Сукыр фотографии деп өзімші әйтем.
ол процесс көрінмей тұрған. Пока пленкалар проявлять етмейсін, пока карточкаларына, мына сіз дұрыс айтасыз, бір карточкаларына жабыштырып қоясың да, соды әзірек соды ұнсан саларға, карточкаларын пиалада қала, түрі болмай кері. И бұтырай, или түрәсің да, кім болса, жаңғылышқына ұтыны қабыты балса, бұтын қағазлар, бұтын үшлерің бұты. Сәнғат мәктәбендә оқыған, юғары білімі бойынша химик. Бұлар барысы да фото бойынша ысталығын шарлағанда нық ярдәм еткен. Ол процесслар бір жақтан қызық тайынды. Өзім де химик болғаш, өзім түрлі-түрлі правительдерді қатнашайым. Түрлі-түрлі химия әйбірлеріні салып, экспериментлар ясап тұрайым. Россия һәм Татарстанда чыгучы иң абруйлы һәм күп тиражлы газета журналларында фото хәбәрче булып эшләй ул. 15 елдан артык Мәскәүдәге федераль басмаларда хезмәт итә. Менә монда Татаринформга килгәч, һәр 150 мең карточка җиддек архивка. Ну, безнең менә юридически законодательстволар кирәк бергә фотографларга, чтобы алар үзләренең архивларына да ну, бір жерге жерге керек. Фотограф өлі архивы кете. Таба алмаймыз. Ауыл біздің тарих үшін бік керекті фотографиялар. Аннары не, бір музей де керек болыр бізге. Мына бүтін нелерінің алсағыз союз писательдерінің ұрындары бар, союз журналистларының орындары бар, союз художникларының орындары бар, қая жиларға, қая архивларын тұтарға, қая өзілерінің ішілеріне алып барға. Фотографларының бір ай бір еуқы, фотографларға государство біртін выделять етмей. Шынарға біз өзі біз энтузиастылық біле жила, біз мұна, к сожалению, образование жетмей фотография бойынша. Біздің высшие школалар еуқы, ну, бар енді мұна, университет тауқыталар, но бик слабый гына менімше. Рамил әфенді, әміне сіз бит әлі Нью-Йорка қадар барып жеткен фоторассам. Міне шушы тәжірибе тұрында бізге бүгін сілегіз әлі. Лейсен, білесі мі, міне Мәскеуде мен шләдім Комсомольский правды да туғыз еу. Шул вақытта мен өзімнің машинаны сатып, шул ақшаға кеттім Америкаға и анда келгеш енді, мына ең бірінші менің не, біздің татар байрағын көтеріп барға, мен татар малай едім, мына менің де көресі келе, ненде екен ол ең зур фотография жолдары. Шында аларының бар галерея деген сақ, соққа деген, мен аны татарша сақна деп, соққа деген галерея. Шул соққа галереяны таталар ең бірінші фотографлар, анда 300 фотограф, алар өзлерінің галерея. Ел галерея нәсәмілі қызық, анда келелер байкшылар, и ұл фотографияларыны сату балалар өз коллекцияларында. Қияш остындағы кішілер проекты әне шулай туа. Америкада ішілеу зұр тәжірибе болды дей фоторасам, әмі ең яратып түшіреген темаларының бірсі әлбәтті Қазан. Қазанны гіл түшіріп тұрам. Менің Қазан бар ұжы бір 30 ел мен түшірем Қазанны. Мына ұжы ұл Қазан юғы енді, ұл Қазан әлі қайларға кеткен, а менің қартшықларда ұл аурамлар да қалды, ұл жертлар да қалды, ұл кішілер да қалды. Бік зұр архив. Ғажайып шәхіз өз ішінің шын ұстасы ол. Қабатланмас фотолар авторы. Тізден Қазанда Рамил Ғалинің юбилей көргізмесі ашылашақ. Лейсен Вафина, Татарлар, Қазан. Дәуам етәбіз. Иділінің Каспий деңгізіне құятырған ұрынында орнашқан Астырхан қаласында бай татар тарихы сақлана. Заманында құбыратқан балалары шында көшкен. Скиф, хун бабаларыбыз шында ешеген. Хазар қаханлығы да береде болған. Алтын Орда шырына иленіп қайтсақ, 1242-1246 елларда Батый хан оның баш қаласын Астырхан тирәсіне көшірі. Турдан туры татар тарихы білән бәйлі бұ жерлерді көптен түгіл бізнің түшіру түркім болып қайтты.
Сіздің тарафқа Гүлия Садықова видео язмасы. Википедия сайты берген мәгълүматлар бойынша Астрахан ханлығы 15-ші ғасырда Алтын Урда торқалуы нәтижесінде барлыққа келген дәулет. Татар ханлықлары арасында ол иң кішкенесі. Астрахан ханлығының төп шәһәре болған. Ул Алтын Урда шырында Хажи Тархан исеме белән аталған. Хажи Тархан иске Хәзәр қаханлығы башқаласы Итил қалдықлары һәм хәрәбәләренә нигезләнә. Ханлықны 1556 елда Рус дәүләте яулап ала. Астраханны Россиягә кушкач, Яуыз Иван 1558 елда шәһәрне 10 километр түбәндәге утрауға күчерергә куша һәм Кремльгә охшатып қала төзәтә. Без Астрахан шәһәре кирмәне янында басып торабыз. Биредә дә казаныбыз белән охшашлык таптык. Чөнки кирмәнгә керү юлы Спас манарасы аша. Нәкъ бездәге кебек. Инде биредә яшәгән татарларның тормыш көн күреш рәвешенә килсәк, Астрахан шәһәре халыкара сәүдәдә зур бер арадашчы үзәк булып хезмәт иткән һәм олуг татар базары буларак дан казанган. Халықның көп өлеше бақшашылық, балықшылық белән шұғылләнген. Татарлар 13-14 ғасырларда ойша башлағандар енді мында. Бар юртовский татарлар, алар кочевой образ жизни вели, урыша айткенде. 18-19 ғасырларда Казан яғыннан, Пенза өлкәсіннен татарлар көшініп келе башлағандар. Вокзал янында бар еді Пензадан көшіп келгендер. Кузнечные слобода деп айткандар. Алар кузнецларын алып келгендер, аларны ыштырганнар, ызбалар салганнар. Ул инде район слобода татар бистәсе, икенче татар бистәсе булган. Бар Царев деген район. Ул Царевская слобода татар бистәсе. Анда типография булган, Иделнең типографиясы. Безнең Астрахан өлкәсендә бар татар авыллары, Кәменне деген Нариман районында, Яңа Булгар деген авыл, Икрянинский район, Икряны районында. Алар Казаннан көшіп келгендер. Бүгін біз болдық Канга деген ауылда, алар Казаннан һәм башка өлкәләрдән урнашқандар анда. Һәм бар Кала янында Сөйләнке, һәм Карыгали, Келенчи, Идел районында, Кулаковка деген ауыллар, Башмаковка деген ауыллар, Тірлі ауыллар, Ярлы Түбә деген ауыллар, алар Нагай татарлары. 20-ші ғасырда Астраханда татар тұрмышы айрыша зор бұрылыш, оңай өзгерішлер ала. 1906-1914 елларда мұнда дистелерше татарша газеті журнал шыққан. Мұхарері Ғабдрахман Ғымари, жауаплы сәрқатебі Сағит Рәмиев болған Идел газетісіна 1911 елда Туқайда келіп кеткен. Астрахан шәһәрендә атлаган сайын татар тарихына тап буласың һәм бу аңлашыла да, чөнки милләттәшләребез биредә җирле халык. Менә бу бинада исә заманында татар театры булган. 1907 елда Астраханда татар драма театры оештырылган. Беренче артистлар булып эшләгәннәр: Крутов, Байкин, Ишкина һәм башкалар. Театр бик бай тарихлы театр. 1933 елда шушы бинаны балаларга бергәннәр. Хәзер инде Муса Джәлил урамында ЧУЗ дип әйтелә. Әмма ләкин бөтен концертларыбызны, булган концертларыбызны, оештырылган чараларны без шушы бинада үткәрәбез. Бүген Астрахан өлкәсендә 80 меңгә якын татар гомер кичерә. Хәзер дә буыннар шылбырын өзмичә милли тормышны алга сөрәләр. 1989 елда оешкан Дуслык татар милли мәдәни оешмасы уңышлы эшли. Бүген алар шәһәр үзәгендәге бинада урнашканнар. Биредә ялкын ансамбленең репетицияләре уза, яшьләр бүлеге эшли. Бүген дә зур тарихлы Идел газетасы нәшер ителә. Үз китапханәләре бар. Китаплар алып киләбез Казаннан. Күп мәктәпләр килеп-килеп карыйлар. Шул китапларыбыз күбрәк булса, без авылларга итәбез.
бүтін татар ауылларда біздің китаптар бар татар тілінде. Ғабдулла Туқай сквері Муса Жәлелге хайкелді ашқанлар ұзған ел федераль сабан туйнада қабыл итті алар. Біз иғанашылар хисабына яшейбіз. Ең мұхимі, татар жанлы, милли рухлы кішілер ердемінде уңышлы ішлейбізді ұйышмар әйсі. Шындыларының бірсі Рахимжан Уафин. Шығышы білен Татарстанның Әлки районыннан ол 1969 елда Әстерханға келе, хүнер ала, ішке орнаша, татар қызына үйленіп бек матурға үйлә түзі. Екі бала тәрбиелі бістірәлер, бүгін енді екі ұнығы бар. 2012 елда бүтін дүния татар конгрессі рейсінің Әстерханда татарлар білен ұшырашуы Рахимжан әфендіге нық тәсір етті. Һәм ул үзеннән үзе иҗтимагый эшләргә кирешә. Мин хәзер үзем шат, что кемгәдер ниндидер файдам тия. Иптәшем дә әйтә, идә утырма, идә утыруның файдасы юк, зыяннан башка. Ну, шулай менә хәзер инде 5 ел ярым менә бу җәмгыятьтә эшләп йөрибез. Бөтен җәмгыят арасында безнең җәмгыят самый бик зур җәмгыят бездә. Менә алга бара торган. Бүтін дүниеде яшәүче милләттәшләребезгә татарларга нинди әйтер сүзләр әйтергә? Бердәмлек, бер-берләренә нитмәсеннәр, бер-берсенә ярдәм итеп яшәсеннәр, дус яшәсеннәр. Шунда гына халык үзен үзе саклап кала. Гөлия Садыйкова, татарлар, Әстерхан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз алдагы минутларда. Кастрамада милләттәшләребез тел, гырыф гадәтләребезне саклауда зур эш башкара. 40 ел эшләдем торговляда замдиректорым. Мин качан да үземне скрывать итмәдем. Мин үз телем белән сөйләдем. Ылым да хәзер, ылым да Кастрамага бара, ул тоже шундый ни исәре китә. Югары пышма татар милли мәдәни мөхтәрияте шигүле сөлгеләр күргәзмәсе уздырды. Татарлар тормышы ил язмышы белән бәйле. Бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребез белән хәбәрдар булу бик мөһим. Һәр төбәктә диярлек татар милли оешмалары бар, һәм алар берләшү, ана телен, гореф-гадәтләребезне саклау өчен күп эш башкара. Кайсы төбәкләргә генә барып чыксак та, без моңа тагын бер кат инанабыз. Кострома өлкәсенә булган сәяхәтебез хакында җиткергән идек инде. Бүген исә дәвам итеп, анда гомер итүче милләттәшләребезнең Кайбер үрнәген ассызыклау дөрес булыр. Сүз Ләйсәне Садыретдиноваға. Кострома өлкәсенең Галич шәһәре безне кар буран белән каршы алды, тик бу милләттәшләребез белән аралашырга бер генә дә кунашау итмәде. Иң беренче бу җирнең тарихына кагыласы килә. Галич, ягъни Гәриш, шәһәр статусын 1238 елдан башлап йөртә икән. Ул Галич күле буенда урнашкан. Иң матур җирләре менә шул балык бистәсе диләр. Галич шәһәрендә халык күбрәк менә шулай үз йортларында яши. Хәзер без татар бистәсендә. Гомумән, бу калада иң чиста су, иң чиста күл, иң тәмле балык диләр. Беләсезме, Галич шәһәрендә халык күбрәк урман хуҗалыгы белән шөгыльләнә икән. Бәлки шуңадыр да алар үз йортларында яшәргә яраталар. Шәһәрнең борынгы күренеше саклана, ул гомумән 19-нчы гасыр башыннан әз генә үзгәреш кичергән. Аның иң кызыклы биналарына килгәндә сәүдә рәтләре. Алар Кострома шәһәреннән зурлыгы белән бик әзгә генә калыша. Урта гасырларда Галичтан сатуга Европа, Азияга тиен тиреләре, Мәскәүгә бертек озатканнар. Ә татарлар илнең болгавыр елларында революциядан соң килеп төпләнгәннәр. Һәрхәлдә без очрашкан апалар безгә шулай дип җиткерде. Без бу якларда беренче тапкыр. Менә монда килеп урнашкан татарлар турында кызыксынабыз. Мөмкин булса, менә сез үзегез нәрсә беләсез? Ничек килеп урнашкан бу якка татарлар? Ни өчен килгәннәр алар? Хезмәткәме? Эшкәме? Менә шул хакта сөйләп китсәгез. Элек безнең әти, без мин үзем килдем 60-нчы елны бире. Бире тике килеп урнашканнар минем кайнанам, кайным, Әби бабайларыбыз электән килгәннәр булган революция. Революция вакытында аларны как будто аннан туган җирләреннән алар Мордовияда торганнар. Аларны выселять иткәннәр.
Бире алар элек килеп тишкеннер галичка, бер татар да булмаган, кемде. Бер-бересене помогать итеп, эйлер куярга тытынганнар. Ул вахытта советский власиде, диньягы бик ауыр иде. Кушмадылар мәчетләр куярга, мәчетләр нитәргә укырга, алар руза тыттылар. Мәчет урнына бер зур әйдә алар укыдылар, бәйрәмнәрне үткәрделәр һәммәсе дә. Күбесе әле инде үлеп бетте, без калдык инде, мин инде хәзер иң карт кеше булып калдым бире. Красноармейский урамында барда татарлар, мөселманнар тырдылар. Бүтін бірсі де әтіләйді татарский ауыл дейіп. Оларның бабалары, әтіләрі балта ұсталары мында келіп, өз юртларын жеткіріп, әлігі татар бестәсін болдырғаннар. Милләттәшләребез хаманда үз кешеләре белән бөтен йолаларына саклап гомер итәргә тырышалар. Мәчетләре юк, әле җитмәсә, бәлә аяк астында дигән кебек каршылыклар да чыгып тора. В 2013 году мне пришлось купить дом для того, чтобы мы организовали там свои эти... Для молитвы. Для молитвы, да. К сожалению, у нас она сгорела. И сейчас обратно начали это восстанавливать, этот же дом. Потом будем оформлять его, как возможно, если будет, отдадим для общины. Для этой. И сейчас, в данный момент, очень активно помогает мне в татарском, здесь татари. Без инде барабызда бирге инде вот не теләбез бирге кунаклар яша. Да бәрәмнәрне вот кунаклар яшәбез, әбиләрне, ниләрне барсында инде шулай җыелабыз да утырабыз шулай. Ясина руки без ни тәбез бәрәмнәрдә. Вот без үзебезне татар дип санадык. Мин пенсияга киттем, качан пенсияга. Мин ул вакытта әлдә намаз укырга да, ни укырга да әлдәшле идек, ни идек. Анна мин инде тытындым, кырам да намаз да, ни дә укырга. По документам у нас 170 этих татар. Многие мусульмане города не соблюдают ислам и традиции свои забывают. И мы это все хотим восстановить и действительно, чтобы и браки были среди своих мусульманские. Ни кызганыч, бу шәһәрдә без яшьләр белән очрашырга өлгермәдек. Тик бу апалардан туган балалар әле татарлыкларын югалтмаганнардыр дигән уй белән калдык. Насып булса, тагын юлыбыз төшәр бу якларга. Ләйсән Асадырдинова, татарлар, Кострома өлкәсе. Югары Пышма татар милли мәдәни мөхтәрияте уздырган чараларны һәр даим күзәтеп барабыз. Аның берсендә халкыбызның шигүле сөлгеләрен тәкъдим иттеләр дип җиткерә Уралдагы үз хәбәрчеләребез. Әлеге чара беренче тапкыр уздырыла. Күргәзмәләрендә татар, башкорт һәм башка милләт вәкилләренең дә иҗаты чагыла. Милли төркемнәр сөлге белән бәйле булган төрле йолалар күрсәттеләр, осталар чиккән бизәкләре хакында сөйләделәр. Тулырак хәбәрчеләребез материалында. Татар халкының гореф-гадәтләре йолаларына багышланган сөлге бәйрәменә Екатеринбург, Югары Пышма, Первоуральск һәм Красноуфим шәһәрләреннән татар оешмалары активистлары чакырылган. Барысының да чыгышлары үзгә. Концерт номерларыннан кала сөлге белән бәйле төрле йолалар да сәхнәләштерелгән иде. Мәсәлән, Первоуральскидан Тургай татар театры туй бүләген тапшыруны күрсәтте. Марилар төрле бәләләрдән саклаучы сөлге турында сөйләделәр. Аларны хәрби хезмәткә китүче ирләргә бирә торган булганнар. Аларга шулай ук икмәк төргәннәр һәм ул солдат кайтканчы сакланган. Пока армия придет, это значит мешок будет висеть. На гвоздях, значит, где-нибудь там дома. Татар сөлгеләре күбрәк йорт-җирне бизәү өчен кулланылган. Шулай ук ул милли бәйрәмебез Сабан туйның алыштыргысыз бүләге. Югары Пышма артистлары бәйрәм алдыннан бүләк җыю йоласын күрсәттеләр. Сезнең белән бергә ул кермәс инде төшкәдә. Менә Сабан туй бүләге Шигелгән сөлгеләр күп халыкларда буыннан буынга тапшырыла. Алар инде көн күреш әйбере түгел, ә бәлки иҗат эше, хәтер буларак саклана. Аларга сокланмыйча мөмкин түгел. Безнең әниләребез, әбиләребез, дәваниләребез үз куллары белән эшләгән, шиккән менә шушы аш яулыкларны, сөлгеләрне, тастымаларны, элегрәк эшләнгән әйберләрнең аларның
Уйыштырушылар айтуынша, юғары пышмада сүлгі бейрәме оққалфақ ұйышмасы әзірләген бірінші шара. Біздің қатын-қызлар клубы оққалфақ бик зур эшләргә әзерләнеп тора. Сүлгенең тарихын күтәреп, кайтарып, халыкка җиткерергә һәм ул сүлгенең кадерен балаларыбызга, оныкларыбызга калдырырга. Югары Пышма татар милли мәдәни мөхтәрияте исә сүлге бәйрәмен 2нче елга өлкәнең халык мәдәнияте үзәге хезмәткәрләрен дә чакырып уздырырга уйлый. Ләйсән Асадретдинова, Әлфия Габтышева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Бүгінгі мен ашулар, біз сіздің сұрау тәқдимлеріңізді көздетіп ішлерге тырысамыз, құрметті тамашашылар. Шын ғұрлық кішіге күш бере, өлімге де қарсы тұрарлық. Ауырлықларға берішмейше яшайық. Сау болыңыз.